Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Экраннар алдына бүген үзенең 18 яшьлек гүзәл гомер тантанасын каршылаган матур кыз бала Аипова Азалия Айдар кызын чакырып алабыз. Балик булган көне белән ихластан аны әбиләре Руфия Мукаддасовна һәм Румия Калимулловна, бабасы Махмуд Султанович, Мухаммедовлар гаиләсе, апасы Гөлназ Махмутовна, абысы Радик Адельшевич, кызлары Юлия, уллары Артур, Ибрагимовлар гаиләсе, абысы Мансур Махмутович, тормыш иптәше Фәния Шәүкәтовна, кызлары Илнара, уллары Илнур, әнисе Римма Махмутовна, әтисе Айдар Айсович, сеңлесе Альмира котлыйлар. Яраткан кызыбыз, сөекле оныгыбыз, җаныбызны üzгән сеңлебез һәм апабыз. Бүген безнең өчен үзенчәлекле көн. Чөнки син бүген зур горурлык белән балик буласың. Сиңа 18-нче мәртәбә матур җәйләр елмайды. Азалиябыз ис китмәле сабыр һәм тыйнак бала. Ул төрле яктан да иҗади сәләтле. Фото сүрәтләр төшерергә дисеңме? Видео язмалар ясаргамы? Җырларга, биергәме? Булар барысы да аның хәленнән килә торган эшләр. Яшьлектән дә яхшырак, кадерлерәк нәрсә булырга мөмкин түгел. Чөнки барысы да алда, максатлар һәм хыялларың бик күп. Ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Матур тормышыңда төшенкелеккә бирешмичә, безне шулай алга да шатландырып яшә. Бүген син бик матур һәм шул ук вакытта әлегә сиңа таныш булмаган яңа дөнья бусагасында торасың. Һәр вакыт бел, синең яныңда ярдәм итәр өчен, тормышыңны бизәр өчен без якыннарың бар. Син бит балабыз иң яхшысы. Матур яшә генә. Мәшәкатьләр сине шитләтеп үтсен. Шатлык сөенечләр ташламасын. Кайгы борчу капка какмасын. Сиңа нык сәламәтлек, юлыңда бәла-казалар очрамавын телибез. Янәшәңдә гел яхшы кешеләр генә атлап барсыннар. Бел кояшыбыз, син безнең олы шатлык һәм горурлык. Кызыбызга 18 яшь, ышанып җитеп булмый. Иртәдән инде уянып, күңел сөенеп туймый. Үсеп җитеп балик булды, яраткан Азалиябыз. Шуннандыр шатлыкка тулды бөтен тирә-юнебез. Газизыбыз, иң мөһиме саулыгың ташламасын. Яннарыңда бер кайчан да дошманнар очрамасын. Кирәк чакта сиңа ярдәм, кулын сузарбыз балам. Туган көнең белән котлап, кочаклап, үбеп калам. Кадерле Азалия, рөхсәт ит безгә дә, әти-әниең һәм якыннарыңның теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән котларга. Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре сине гел саклап йөртсен. Бәхетле бул Азалия, ә матур җырны шулай ук син яраткан башкаручы Әлфинә Исхамова җырлый. Рәхәтләнеп тыңла иде. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
барасын, һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма.